Ноябрь айының һуңгы көндәренең береһендә Юлдыбай авылында яшәүче кадерле атайыбыз Гали Закария улы Кунысбаевтың 75 яшьлек күркәм юбилее һәм һөекле әсәебез Мөнирә Усман кызы менән сәстәрен сәскә бәйләп парлы гомер итүләренә 50 ел тулды дип язалар безгә һезнең балаларыгыз. Яшьләй генә өйләнешеп, үз балага гомер биреп, улы тормыш юлына сыгардылар безне кадерләребез. Бүгенге көндә 6 yeğen-yeğenзәргә яраткан картай, өләсәй, 2 бүләгә карт атай, карт өләсәй булып, бәхетле гомер кисерәләр. Кадерләребез хөрмәткә лаек кешеләр. Килгән тугандарга, күрше-тирәгә барыгына ла һәр вакыт ишектәре асык, йөзләре якты. Атайыбызның оста кулдары менән йорт кура төзүк, ыспай. Әсәйебезнең оста куллы хуҗабикә икәнен белмәгән кеше юк. Һәр сак өстәлендә йылы ризык, самавыры гөжләй. Алтын юбилейгызны билдәләгән көндә тик рәхмәтләребезне генә иткерәбез. Һезгә узын гомер, һаулык, бөтмәс-төкәнмәс шатлыктар, күңел тыныслыгы, бәхет, тиң гомер теләйбез. Кадерле атай, әсәй, һез безнең тормышыбызның яме, коты, һезнең фатихалар менән юлдарыбыз якты, адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы. Яшәү шатлыгы һез безнең өсөн, үтер юлыбызга үрнәк һез, озын гомер Ходай насип итһен, безнең өсөн һәр сак кәрәк һез. Балаларыгызның, yeğen-yeğenсәрдәрегезнең изге теләкләрен йырга кушып юллайбыз. Рәхим итеп таңлагыз. Sirene sesler